Инде хөрмәтле җәмәгать, шушы дөньяда яшәгәндә бик күп кеше төрле авырлыклар, кайгы хәсрәтләр, борчылулар, күңел тынычсызлыгы, калб тынычсызлыгы һәм башка нәрсәләрне кичерәдер. Һәм менә шушы борчылулардан, калб тынычсызлыгыннан, җан тынычсызлыгыннан һәм башка авырлыклардан, кыенлыклардан котылу өчен нәрсә эшләргә соң? Шушы сорауга җавапны безгә Аллаһ Субхану ва Тәала үзенең сүзләре белән Коръәни Кәримдә һәм дә шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең хәдисләрендә бәян итә. Төрле авырлыклардан, калбның тынычсызлыгыннан, борчылудан, кыенлыклардан котылу өчен бер сәбәпләрнең берсе һәм бик зур сәбәпләрнең берсе ул Аллаһ Субхану ва Тәаланы зикр итү. Аллаһ Субхану ва Тәаланы искә төшерү. Аллаһ Субхану ва Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Әла би зикриллаһи татмаиннул кулуб." Аллаһ Субхану ва Тәаланы искә төшереп, калбләрегез тынычланмыймыни дип Аллаһ Субхану ва Тәала хәбәр итә. Шушы төрле авырлыклар, кыенлыклар һәм калбның тынычлыгына ирешү өчен, кыенлыклардан, авырлыклардан котылу өчен Аллаһ Субхану ва Тәаланы күп итеп, иртәләрен һәм кичләрен намазларга һәм намазлардан соң һәм буш вакытларда һәрбер форсатны кулланып Аллаһ Субхану ва Тәаланы зикр итәргә, Аллаһ Субхану ва Тәаланы искә төшерергә, Аллаһ Субхану ва Тәаланы бөекләргә кирәк икән, хөрмәтле җәмәгать. Дөреслекдә Аллаһ Субхану ва Тәаланы искә төшерү ул калбны нур белән һәм шатлык белән биләп аладыр. Йөзгә нур өстидер һәм кешенең калбына тынычлык индерәдер. Аллаһ Субхану ва Тәала Коръәни Кәримдә әйтә: "Фазкуруни азкуркум вашкуру ли ва ла такфурун." Мине зикр итегез, мине искә төшерегез. Мин дә сезне зикр итермен, сезне искә төшерермен. Вашкуру ли ва ла такфурун. Һәм миңа шөкранә кылыгыз, шөкр итегез биргән ниъмәтләремә һәм күфрлек кылмагыз дип Аллаһ Субхану ва Тәала әйтә. Һәм дә шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям үзенең бер хәдисендә әйтә, бу кудси хәдис, Аллаһ Субхану ва Тәала әйтте ди: "Ана инда занни абди би ва ана маъаху иза закарани." Мин үземнең, Аллаһ Субхану ва Тәала әйтте ди, мин үземнең кулым белән бергә, әгәр дә мин үземнең кулым минем хакында ничек уйлаган булса, мин дә аның хакында шундый уйда булырмын ди. Һәм мин үземнең кулым белән бергә булырмын, әгәр дә ул мине зикр итсә, искә төшерсә ди. Инде хөрмәтле җәмәгать, бер мисал, әгәр дә без берәр сәфәргә барабыз икән һәм безнең янәшәбездә шундый көчле, куәтле, ышанычлы, гадел булган бер иптәшебез бара икән, без шушы сәфәребезне тынычлык белән кичерәбез, тынычлык белән үтәбез, чөнки без беләбез, яныбызда безнең таянычыбыз бар, иптәшебез бар. Авыр чакта ул миңа ярдәм итәчәк, авыр чакта ул миңа булышачак дип. Инде монда Аллаһ Субхану ва Тәала әйтә: "Мине искә төшерсәгез, мин сезнең белән бергә булам" ди. Патшаларның патшалары, куәтлеләрнең куәтлесе, ярдәм итүчеләрнең иң зур ярдәм итүчесе булган Раббыбыз Аллаһ Субхану ва Тәала вәгъдә итә: "Мине искә төшерүче белән бергә булырмын" ди. Мине зикр итүче кулым белән бергә булырмын дип Аллаһ Субхану ва Тәала вәгъдә итә, хөрмәтле җәмәгать. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Алдынгы булдылар сабақал муфарридун" ди. Кемнәр соң алар дип әйткәч, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Аллаһ Тәгаланы күп итеп зикр итүчеләр" ди. Ягъни Аллаһ Субхану ва Тәаланы күп итеп зикр итүчеләр алдынгылардан булдылар дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә. Инде Аллаһ Тәгаланы искә төшермәүче, Аллаһ Субхану ва Тәаланы зикр итмәүчене Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям мәйет белән тиңнидер. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәллям әйтә: "Мәсәлул ләзи язкуруллаһ ва ләзи ла язкур кәмәсәлил хайй вал мәйит." Аллаһ Тәгаланы искә төшерүче белән Аллаһ Субхану ва Тәаланың искә төшермәүче үле белән, тире белән мәйет кебектер ди. Тире белән мәйет кебектер. Шуңа күрә инде хөрмәтле җәмәгать, без һәр вакыт даими рәвештә
Allah subhanahu wa ta'ala'ны zikr итәргә, аны искә төшереп торырга тиешбез. Инде кайсы бер зикрләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бәян итә, аңлатып куя, шушы зикрләрнең никадәр саваплы һәм никадәр улуг икәнлеген. Һәм шушы иң зур зикрләрнең берсе ул ла илаһа илляллаһ дигән сүзләр әйтү. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямнан берәү килеп сорый: "И Расулуллаһ, синең шәфәгатеңә лаеклы булган кеше кем булыр?" дип. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кем ихластан ла илаһа илляллаһ сүзләрен әйтсә, ул минем шәфәгатемә иң лаеклылардан булыр" ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемнең ахыргы сүзе ла илаһа илляллаһ булса, ул җәннәткә керер" ди. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Үлем түшәгендә ятучыларга, вафат, инде үлем килеп җитәргә кадәр, вафат булучылар янында ди, ягъни үлем түшәгендә ятучы кешеләргә ла илаһа илляллаһ сүзләрен әйтеп торгыз" ди. Үлекләргә димәде, чөнки үлекләргә ул сүзләрне әйтүдән бернинди мәгънә дә юк. Үлем түшәгендә, инде менә әҗәл килеп җитә торган кешеләрдә ла илаһа илляллаһ сүзен әйтеп торырга кирәк, хәтта алар шушы сүзләрне әйтсеннәр өчен диде. Инде без, хөрмәтле җәмәгать, белергә һәм аңларга тиешбез, кемнең теле шушы дөньяда нәрсә белән бәйләнгән булса, үлем алдыннан ул шул сүзләр белән китергә мөмкин. Әгәр дә аның теле дөнья белән бәйле икән, үлем алдыннан ул шул теле белән дөньяны теләп китергә мөмкин. Әгәр дә аның теле бузыклыкларга, фахишлеккә, сүгенүләргә ияләнгән икән, үлем алдында да ул вәл-гаяз билләһ шушы сүзләр белән китергә мөмкин. Әгәр дә аның теле Аллаһ Тааланы зикр итә икән даими рәвештә ла илаһа илляллаһ яисә астагфируллаһ дигән сүзләрне әйтә икән, Аллаһ субхану ва тааля аңа үлем түшәгендә ятканда да ярдәм итәчәк һәм ул кеше иншааллаһ менә шу Аллаһ Тааланы бөекләгән хәлдә, Аллаһ Тааланы берләгән хәлдә, Аллаһ Тааладан истигъфар кылган хәлдә шушы дөньядан китеп ахирәткә күчәчәк. Шуңа күрә инде безнең телебез һәр вакыт Аллаһ Тааланы улуглап юеш булып торырга тиеш. Шуңа күрә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә дә: "Сезгә үлем килгәнче күбрәк ла илаһа илляллаһ сүзләрен әйтегез. Чөнки үлем аны кисәчәк" ди. Ягъни үлем кеше үлгәч ул сүзләрне әйтә алмый. Ул сүзләрдән мәгънә калмый. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемдә кем ла илаһа илляллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мульк ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир" дип 10 тапкыр әйтсә, ул 4 Бәну Исраил кавмыннан булган кылны азан иткән кебек әҗр савап алыр ди. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемдә кем ла илаһа илляллаһ вахдаху ла шарика лах, лахул мульк ва лахул хамду ва хуа аля кулли шайин кадир" дип көненә 100 тапкыр әйтә икән, ул кеше 10 кылны азат иткән кебек әҗр савап алыр ди. Һәм аңа 100 изгелек язылыр ди. 100 гөнаһасы кичерелер ди. Һәм көне буена кич җиткәнчегә кадәр, кояш байыганчыга кадәр аңа шайтаннан бу сакчы булыр ди. Ягъни шайтаннан калкан булыр, шайтаннан сак булыр. Шушы сүзләрне кеше әгәр дә көненә 100 тапкыр әйтә икән, һәм шушыннан да яхшырак сүз белән килмәс беркем дә, әгәр дә иллә дә шул кеше кайсы шушы сүзләрне күбрәк әйтсә генә диде. Ягъни кем күбрәк әйтә икән, шуның кадәр яхшырак һәм фадилатлырак. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Ике сүз бар, алар тел өчен бик җиңелләр. Мизаннарда бик авырлар. Аллаһ субхану ва таалагә бик сөеклеләр" ди. Ул да булса субханаллаһи ва бихамдих, субханаллаһил азим. Ягъни шушы сүзләр мизаннарда авыр, тел өчен бик җиңел һәм Аллаһ субхану ва таала каршында бик сөекле сүзләрдер. Шуңа күрә менә шу сүзләрне һәр даим әйтеп торырга кирәк. Шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Кемдә кем субханаллаһи ва бихамдих" дип көненә 100 тапкыр әйтсә, ул кешенең гөнаһлары кичерелер, хәтта диңгез күбеге кадәр күплектә булса да диде. Диңгез күбеге кадәр күплектә булса да, менә шушы сүзләрне әйтә икән көненә 100 тапкыр субханаллаһи ва бихамдих дип, шушындый зур
шушындый зур дәрәҗәгә ирешә, шуның кадәр күп гөнаһлары кичерелә икән. Бу сүзләрне, хөрмәтле җәмәгать, әйтеп бетерер өчен сәгатьләр кирәкми. Берничә минутта бу сүзләрне әйтеп бетереп була. Шушы берничә минут эчендә кеше күпме изгелеккә ирешә ала, күпме гөнаһлардан котыла ала. Әмма дә ләкин шайтан вәсвәсә салып, без бик гафиләттә һәм бик шундый югалтуларда яшибез, хөрмәтле җәмәгать. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Минем өчен субханаллаһи вальхамдулиллаһи ва ла илаһа иллаллаһу аллаһу акбар" дип әйтү кояш чыга торган җирдән дә сөеклерәк ди. Шулай Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт үзенең сахабаларына әйтә: "Сезнең кайсыгыз көненә 1000 изгелек эшли алыр" ди. Шунда әйтәләр: "И Расулуллаһ, без ничек көненә 1000 изгелек эшлик соң" ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Йөзенә көненә 100 тапкыр субханаллаһ дип әйтегез, шуны эшләсәгез 1000 изгелек эшләгән кебек булыр" ди. Субханаллаһ дип 100 тапкыр әйтү көненә шушындый зур әҗер савапларга ирешергә мөмкин икән. Мондый мисаллар, хөрмәтле җәмәгать, бик күп. Бик күп төрле зикрләрне Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтеп калдырган. Шуңа күрә инде без Аллаһ Тәгаләне зикр итәргә һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәтеп калдырган зикрләрне өйрәнергә һәм шушыларны әйтеп йөрергә тиешбез. Мәчеткә барганда, мәчеттән кайтканда, эшкә барганда, эштән кайтканда, эш вакытында, утырып торганда, ятып торганда, йөргән вакытта Аллаһ субхану ва тәгаләне искә төшереп, субханаллаһи алхамдулиллаһ дип, ла илаһа иллаллаһ дип, Аллаһу акбар дип, астагфируллаһ дип, һәм башка бик күп зикрләрне әйтеп торсак, иншааллаһ, бик зур әҗер савапларга ирешербез. Шулай ук, хөрмәтле җәмәгать, без уйламыйк, зикр итү ул фақат шушындый сүзләрне әйтү генәдер. Юк. Галимнәр әйтәләр, Аллаһ Тәгаләне зикр итүгә керә ди, Аллаһ Тәгалә турында уйлау. Ислам диненең гыйлем алу. Шулай ук ул Аллаһ Тәгаләне зикр итү диләр. Яхшылыкка чакыру, начарлыктан тыю, ул шулай ук Аллаһ Тәгаләне зикр итү, искә төшерү. Изгелекләр эшләү, гөнаһлардан тыелу, ул шулай ук Аллаһ субхану ва тәгаләне зикр итүдер. Инде, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субхану ва тәгалә зикр итмәүчеләрне изгелекләре юкка чыга ди. Мисал өчен, Кәһф сүрәсендә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ла тути'у ман агфална qalbahu an zikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furuta." Һәм син иярмә, буйсынма, кайсыларның калпләре безне зикр итүдән гафилләр, ягъни кайсылары Аллаһ Тәгаләне искә төшермиләр, Аллаһ Тәгаләне зикр итмиләр һәм үзенең шәһвәтләре, һавалары артыннан иярәләр. Аларның гамәлләре юкка чыкты диде. Юкка чыгучан була диде, аларның гамәлләре кемнәр Раббыларын исенә төшерми, Раббылары белән бергә булмый, Аллаһ субхану ва тәгаләне зикр итми. Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә: "Әгәр дә бер кавым берәр җирдә утырып торган вакытта Аллаһ Тәгаләне зикр итмәсәләр һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямга салават әйтмәсәләр, аларга тиратун булыр" диде. Тиратун дигән сүз ул югалту, зур кимчелек һәм бик зур югалту булыр ди. Әгәр Аллаһ Тәгалә теләсә, аларны газаплар, теләсә аларны кичерер диде. Шуңа күрә инде без сөйләшкән вакытта, ниткән вакытта, әңгәмә кылган вакытта Аллаһ субхану ва тәгаләне искә төшерергә, аның хакында да әйтергә тиешбез. Искә төшерү, зикр итү дигән сүз ул теге җәмәгать белән субханаллаһ, алхамдулиллаһ дип җырлап нитеп утыру түгел, бәлки Аллаһ субхану ва тәгаләнең аятларын сөйләү. Аллаһ субхану ва тәгалә турында сөйләшү, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллямның хадисларын сөйләү. Менә шушы керә, хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ субхану ва тәгаләне зикр итүгә. Һәм Аллаһ субхану ва тәгалә Коръәни Кәримдә әйтә: "Я أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا." И иман китергән бәндәләр, Аллаһ Тәгаләне бик күп итеп зикр кылыгыз, исегезгә төшерегез ди. "Васаббихуху букрата ва асила." Һәм көндезләрен һәм кичләрен Аллаһ субхану ва тәгаләгә тәсбих кылыгыз, мактагыз ди, субханаллаһ дип әйтегез ди.
Шулай ук Аллаһ Субхану ва Тааля мактый аны зикр итүчеләрне, Аллаһ Тааляны искә төшерүчеләрне вактап, "Аллазина язкурун Аллаһа қияман ва қуудан ва ала джунубихим", шулар кайсылары Аллаһ Тааляны баскан халәттә дә, утырган халәттә дә, яннарына яткан халәттә дә искә төшереп торалар ди. Һәм шулай бер мөһим нәрсәне әйтеп үтәсе килә. Аллаһ Тааляны зикр итү, Аллаһ Тааляны искә төшерү, Аллаһ Субхану ва Тааляны бийүкләү, ул кешенең ахиретенә генә түгел, хәтта шушы дөньясына да файда китерә икән. Шушы дөньяда да кеше бик зур мәртәбәләргә, бик зур дәрәҗәләргә ирешә ала икән Аллаһ Тааляны зикр итеп. Шушы дөньяда да Аллаһ Субхану ва Тааля кешенең төрле авырлыкларын, кайгы-хәсрәтләрен, кайгы-хәсрәтләреннән коткара, әгәр дә кеше Аллаһ Субхану ва Тааляны зикр итсә. Мисал өчен, кеше калып тынычлыгы таба. Бүгенге көндә бигрәк тә калып тынычлыгыннан да зуррак ниъмәт булу бармы? Кеше тегесе өчен борчыла, монсы өчен кайгыра, тегендә тегеләй булган, монда шушылай икән. Ягъни һәр вакыт борчылуда, кайгыруда нәрсә эшләргә белми. Аллаһ Субхану ва Тааля әйтә: "Ала би зикриллаһи татмаиннул кулуб". Аллаһ Тааляны искә төшереп, зикр итеп, калыплар тынычлык таба. Шулай ук көне буена шайтанның хәйләсеннән, шайтанның мәкереннән, шайтанның зәхмәтеннән имин була, әгәр дә Аллаһ Субхану ва Тааляны зикр итә икән. Мисал өчен кемдә кем ла илаһа иллаллаһ вахдаху ла шарика лаһ, лахул мулк ва лахул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир дип көненә 100 тапкыр әйтә икән, ул шайтанның зәхмәтеннән кичкә кадәр имин була. Шушы дөньяда да файдасы бар, ахирәттә дә бик зур әҗр савапларга ирешә. Шулай ук ныклык, Аллаһ Субхану ва Тааляны зикр итү, хәтта душманларның явызлыгыннан да саклый икән. Аллаһ Субхану ва Тааля шулай Коръәни Кәримдә әйтә: "Я айюхаллазина аману, иза лақитум фи'атан фасбуту, вазкуруллаһ касиран ла'аллакум туфлихун". И иман китергән бәндәләр, әгәр дә сез үзегезнең душманнарыгыз белән, бер төркем душман белән очрашсагыз, нык булыгыз диде. Һәм Аллаһ Тааляны күп итеп зикр итегез, тәхқиқ сез җиңүчеләрдән булырсыз диде. Хәтта душманнарның явызлыгыннан, Аллаһ Тааляны зикр итү зур файда бирә һәм җиңү бирә икән. Шулай ук төрле авырлыклардан котылу, төрле начар сыйфатлардан котылу, авыр ситуацияларга эләккәч, авыр ниләргә туры килгәндә, шушы авырлыктан чыгу өчен дә Аллаһ Тааляны зикр итү шушы файда бирә. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям бер вакыт мәчеткә кергәч, бер кешенең кайгырып борчылып утырганын күрә. Һәм аннан сорый: "Ни өчен син кайгырып утырасың?" дип әйткәч, теге кеше әйтә: "Минем бурычларым бар, һәм мин бурычларымны түли алмыйм" ди. Шунда Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Син менә шушы дуганы кыл. Шушы сүзләрне әйт, Аллаһ Тааля сиңа ярдәм итер" ди. Ул Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям аңа әйтергә куша: "Аллаһумма инни аъузу бика минал хамми вал хазан, ва аъузу бика минал аҗзи вал касал, ва аъузу бика минал җубни вал бухл, ва аъузу бика мин галабати ад-дайни ва қахри ар-риҗал". Yani başka rivayette başka sözlerini de Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem öğretir. Yani bu sözlerin manaları: "Ey Rabbim, ey Allah'ım, min sana sığınamın borçlu hem kaygıdan." Yani şu sözlerini etkeş kişi borçlu hem kaygılardan emin bular. Gacizlikten hem yalqavlıktan, şu iki naşar sıfattan da emin bular. Gacizlik, o kişisizlik diyen söz. Bir nersege işi barmay, bir nersege kulu barmay, bir nersege tilagi barmay. Yani şuşunday gaciz güçsüz halde hem yalqavlıktan dedi. Korkaklıktan hem soranlıktan dedi. Hem buruşlarga batudan hem düşmanlarımın yavuzluğundan dedi. Yani kurabız mühimmet cemaat. Kişkine gene bir dua ne kadar şu kişinin dünya menfaatlerine erişir için, dünyada bulgan küpme ağırlıktan kutuluğu için, kıyımlıktan kutuluğu için küpme bereket bire, küpme fayda bire. Bir kişkine gene dua. Andi dualar büyük küp hürmetli cemaat. Hem tegi sahabe ayta şu sözlerini aytkeş buruşlarımdan kutuldum dedi. İhlas köngülden şuşunlarını işleybiz iken Allah Teala yardım etecek, Allah Teala buluşacak. Şulay bir alim yanına kelip soragaç, birov kelip soruy, ne dip,
minga boyluk bulsun idi deb галим әйтә, истигъфар кылды. Астагфируллах дип күп тапкыр әйтте. Икенче берәү килеп сорагач, яңгыр кирәк иде дип галим әйтә, астагфируллах дип күп тапкырлар әйтте, истигъфар кылды. Өченчесе килә, минем балам юк, Аллаһ Тәала миңа бала бирсен иде дигәч, галим әйтә, астагфируллах дип күп тапкырлар әйтте. Һәм укучысы янында булган укучысы әйтә, син ди 3 төрле сорау бирделәр, өчесенә дә бер үк җавап бирдең. Астагфируллах дип әйтергә куштым дип. Шунда галим әйтә, син Аллаһ Тәаланың сүзләрен ишетмәдеңмени? Факул истагфиру раббакум иннаху кана гаффара. Һәм әйт, үзегезнең Раббыгыздан истигъфар кылыгыз, дөреслектә ул гафу итүче булды. Гафу итүче булды. Ва имдиткум би амвали ва банин. Ул сезгә балалар, байлыклар һәм балалар бирер диде. Күкләрдән яңгырлар иңдерер дип Аллаһ Субханаһу ва Тәала Нух сурәсендә әйтә. Шуңа күрә инде хөрмәтле җәмәгать, Аллаһ Тәаланы зикр итү, ул безнең дөньябыз өчен дә кирәк, ахиратыбыз өчен дә кирәк. Һәм күпме кыенлыклар, күпме авырлыклардан котылу чарасы Аллаһ Тәаланы мактау, Аллаһ Тәаланы зикр итү, Аллаһ Тәаланы бөекләү, Аллаһ Тәала турында сөйләшү, Аллаһ Тәаланың динен өйрәнү, изгелекләр кылу, начарлыклардан тыелу. Менә шушы бөтен мәшәкатьләрдән котылу чарасы булып тора. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәала безне аны зикр итүчеләрдән кылсын. Аллаһ Субханаһу ва Тәала кылган изгелекләрне кабул итеп, хаталарыбызны, гөнаһларыбызны кичерсен. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ecmaîn. Инде бер белдерү генә әйтеп үтәсе килә. 24 апрель көнне, якшәмбе көнне балалар, яшүсмерләр өчен 7 яшькә кадәр булган, 7 яшьтән 13 яшькә кадәр булган, 13 яшьтән 16 яшькә кадәр булган, 16 яшьтән 25 яшькә кадәр булган балалар өчен, кызлар өчен Коръән бәйгесе була. Коръән бәйгесе. Ул үзәк мәчеттә үткәрелә. Шуңа күрә инде кем тели икән шушы бәйгене карарга, үзе катнашмаса да карарга барасы килә икән, яисә катнаша торган балалары бар икән, оныклары бар икән, сәгать 8-гә үзәк мәчеткә килсеннәр, шушы бәйгедә утырып карап торсыннар, катнашсыннар. Инде кемнең балалары катнашырга теләми икән, мисал өчен, барыбер алып килегез, күрсеннәр шушында балаларның Коръән укыганнарын, бәлки кызыгып, бу ниндидер бер этәргеч булыр, аларның Коръән өйрәнүгә берәр сәбәп булыр иншаллах. Үзәк мәчеткә 24 апрель көнне, якшәмбе көнне бу атна була инде, килегез сәгать 8-гә. Инде шу 8-ләрдә, 9-ларда ул бәйге башланачак иншаллах. Инде Аллаһ Субханаһу ва Тәала безне хәерле тормышлар насыйп итсен. Аллаһ Субханаһу ва Тәала безне аны зикр итүчеләрдән кылсын.